Мин бит 1941 елда туган кеше, менә 41ләр инде 80 яшькә җиттеләр. Шундый бер шигырь язып куйганмын. 59 елда, бу вакытта миңа 18 яшь булган. 41дә күн-төн тигезләнгәч, тудым диеп аваз биргәнмен. Барысы да моңа сөенгәннәр, кулдан кулга гына йөргәнмен. Күрше-күлән туган-тумачалар китергәннәр бәби ашлары, әби әйткән 3 малайга карап, исән генә булсын башлары, исем эзләп өйдә бәхәс купкан, шау-гөр килгән табын яннары. Бу малайның исеме Фуат булыр, диеп куйган әти аннары. Бәби туган шатлык дәвам иткән, сизелмәгән 3 ай узганы, сабан туе көнне бәхет күген каплап алган сугыш тузаны. Әти кысып безне кочагына, берәм-берәм назлап үпкән дә, әйткән: "Сез хәвефсез, әле минем йөрәк типкәндә." Әмма үзе Мәскәү тирәсендә калган авып кайта алмаган, малайларны тагын назлар өчен кулларына ала алмаган. Салкын өйләр, ашка тилмерүләр ахыргача җиңә алмаган. Üzülгәндә тәндә тормыш җебе, әни сөю назы белән ялгаган. Ягъни менә үзебезнең яшьтәшләр, үзебезнең буын кешеләренең гомуми хәле турында язып куйганмын.